Кошлары әйләнәди төрле таплы сәгатьтә, әхиятти мәхәббәтән көтелмәгән бәхеттәр. Тылсымлы бәхет кошам, үдем бер күрһә мине, төшләремә булһала, ул килеп керһә ине. Ышанамын ниңәлер шул кошлар барлыгына, касанда бер мәл килеп, ул мине табырына. Мөгъҗизә менән тулы бу дөнья бед яшәгән, шул гына барып бик күп сердә тик бит белмәгән. Кабул була хыялдар, күңел биреп теләһәң, бәхет кошы килер дә моңлы йырдар көйләһәң. Тылсымлы бәхет кошам, үтем бер күрһә мине, төшләремә булһала, ул килеп керһә ине. Ышанамын ниңәлер шул кошлар барлыгына, касанда бер мәл килеп, ул мине табырына. Тылсымлы бәхет кошам, үтем бер күрһә мине, төшләремә булһала, ул килеп керһә ине. Ышанамын ниңәлер шул кошлар барлыгына,